Исәнмесез, эфирда шәршәмбе күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында. 8-нче каттан 1-нче катка кадәр фатирларны су баскан, 21-31 йортында яшәүчеләр сусыз һәм лифтсыз калганнар. 1 минутлык тынлык. Чаллыда Бөек Ватан сугышы елларында һәм махсус хәрби операциядә үз гомерләрен биргән ватан сакчыларын искә алдылар. Мәләкәс Оръягы микрорайонының 21-31 йортында яшәүчеләр кайнар һәм салкын сусыз калды. Алар белдергәнчә, кайнар су планлы рәвештә сүндерелергә тиеш булган. Салкын су белән тәэмин итү трубасы һәм гидрант тоташтырылган урында авария нәтиҗәсендә беткән. Нәтиҗәдә 8-нче каттан 1-нче катка кадәр фатирларны су баскан. Безне төшерү төркеме сюжет төшергән вакытта янгын гидранты урнашкан шкафта турба тишелде. Мизгел эчендә 1-нче катны су баса башлады, сантехник ачыклык керткәнчә турбалар металлдан эшләнгән. Аларның хезмәт итү вакыты якынча 8 ел. Белгечләр ремонт эретеп ябыштыру эшләрен башкарды һәм проблеманы хәл итте. В этот раз у нас прорвало пожарный гидравлический этот шланг, если я правильно называю. Ну, вот вчера в 8 утра прорвало. Соответственно, пока все это они среагировали, сами понимаете, у нас с 8-го этажа, вот 8 этажей залило, причем квартиры. Это же что-то. Мы сидим, то есть с 8-го этажа, это сейчас еще свет горит. Вчера не было света. 21-31 йортында яшәүчеләр аккан су өчен аларга түләргә туры килер дип борчыла. Ну и холодной воды нет совсем. Йортта су акканда кайбер фатирларның кранында су беткән. Нәүлә Арсланова сүзләренчә, салкын суны сатып алырга яисә күршеләрдән алырга туры килә. Кушать, соответственно, мы не готовим пока временно, потому что есть запас еды. Посуду у нас, к сожалению, не моется. Ребенок сидит, ест хлеб с колбасой. Гигиена на низком уровне. Биредә яшәүчеләр сүзләренчә 70-кә якын фатир кайнар һәм салкын сусыз калган. Ләкин проблема әле моның белән генә бетми. Су басу аркасында лифтлар да эшләми, ә бу йорт 18 катлы. Один лифт залит, отключили второй в качестве безопасности. Хорошо. Они не говорят даже сроки, когда будет это все исправлено. То есть нам придется сейчас с 8 по 18 этаж, у нас 8 квартирных этажей, снимать жилье, чтобы полноценно жить и обслуживать себя и детей. Моннан тыш биредә яшәүчеләр инде 5 ел дәвамында краннан сыйфатсыз су килүеннән зарлана. Наши жильцы, соседи проводили независимую экспертизу. Просто взяли пробу из крана и, по-моему, эта санэпидстанция выполняет за определенную плату. И они сделали вот эту экспертизу и по качеству воды признали, что там есть какие-то, ну, я уж не знаю, там какие-то вещи есть, которые не должны быть в воде питьевой. Әлеге йортта яшәүчеләр моның сәбәбен турба тишелүдән дип фаразлый. Идарә итү компаниясендә аңлатуларынча, проект документациясе буенча 21-31 йортында салкын су белән тәэмин итү системасы янгынга каршы су үткәргеч белән бергә урнаштырылган. Биредә яшәүчеләргә салкын су инде бирелгән, лифт шахтасыннан суны җыю буенча эшләр дәвам итә. Шуңа күрә куркынычсызлык максатларында лифтларны эшләтү мөмкин түгел. Лифт махсуслаштырылган оешма белән килештерелгәннән соң гына эшли башлаячак. Суның сыйфатына килгәндә, Роспотребнадзорда тикшерү өчен идарә итү компаниясе 17 июльдә өстәмә рәвештә су пробасын алачак. Роза Хабибуллина, Ләйсән Габдрашитова, Тахир Бикметов, яңалыклар. Бөтенчүк урамы үзгәрә, төзелеш эшләре Муса Җәлил проспектыннан Габдулла Тукай яр буена кадәр алып барыла. Автомобиль хәрәкәте кыенлаша, юлның бер өлеше ябылган. Нинди үзгәрешләр булачак? Бу сорауга җавапны безнең төшерү төркеме эзләде. Төзүчеләр демонтаж эшләрен башкаралар. Олар асфальт бетон нигезенең иске катламын салдыралар. Аның калынлыгы 8 см шамасы. Шулай ук алар бордюр ташларын җыештыралар. Машина йөрү өлешен 2 юнәлештә дә яңарту планлаштырыла. Производится от проспекта Мусы Джалиля до набережной Габдулла Тукая в обе стороны. Протяженность в обе стороны где-то 800 метров. Шириной дороги 10-10,5 метров. Эшләр башкару чорына автомобиль хәрәкәте өчен өлешчә чикләүләр кертелгән. Автохәвәскәрләр әйтүенчә, алар вакытлыча уңайсызлыкларга дучар булырга әзер. Юлның бу участогында капиталь ремонт күптән кирәк иде. Озак еллар эксплуатацияләү дәверендә машина йөрү өлеше канәгатьләнерлек хәлдә булмаган. Хочется ездить комфортно, без ям, чтобы было, да, пешеходам было удобно. Да.
Все правильно делается. Мы рады, что делают ремонт дороги. Это мы долго ждали уже. Замелекеси, которые живем, народ аэродромный, вот у нас есть улица. Желательно бы еще вот это не забыли. Юл төзүчеләр автомобиль сөючеләрдән беркемгә дә комачауламасын өчен үз маршрутын алдан уйларга һәм урау юллар табарга сорыйлар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Бүген Чаллыда Бөек Ватан сугышы елларында һәм махсус хәрби операциядә үз гомерләрен биргән ватан сакчыларын искә алдылар. Чара Ватан ана мемориаль комплексы янында узды, анда безнең төшерү төркеме дә булды. Сугыш кырларыннан әйләнеп кайтмаганнар истәлегенә 1 минутлык тынлык игълан ителде. Алар соңгы сугышларына кадәр үз антларына тугры калып, Россия мәнфәгатьләрен һәм тыныч халыкны яклады. Әфганстан һәм Чечня хәрби хәрәкәтләре ветераннары, махсус хәрби операциядә катнашучылар үзләренең сугышчан иптәшләрен искә алды. Я пришел сюда почтить память своих друзей, которых выбиты фамилии здесь, включая моего сына младшего. После этого поеду на кладбище, к нему заеду. Старший сын у меня там служит вместе со мной. Поэтому вот я здесь, и друзья мои здесь. Я рад их видеть. Это у нас не праздник, а день памяти. Мы чтим своих боевых товарищей, с кем вместе служили, получается, и вспоминаем их, приходя вот на мемориал, возлагая цветы. Юл кырларында ятып калган сугышчыларны искә алу чарасына башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Сәләхов та килде. Ул белдергәнчә, сугыш хәрәкәтләре ветераннары көнен Россиядә 2009 елдан бирле билгеләп үтәләр. Бу дата ватанны саклаучыларның берничә буынын берләштерә. Наша многочисленная, многонациональная армия, в рядах которой плечом к плечу служили люди разных национальностей и разных вероисповеданий, вместе делали так, чтобы гнать врага и развалить его. Чара мәңгелек утка чәчәкләр салу белән тәмамланды. Роза Хабибуллина, Яна Вальдю, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Россия герое Сергей Чебнев исемендәге 56-нчы мәктәп укытучылары да үз укучылары белән горурлана. Бу мәгариф учреждениесендә 11-нче сыйныфның 2 укучысы имтиханнарны 100 баллга тапшырган. Укучыларның сүзләренчә, белемнәрен тикшерүгә әзерлек озак вакыт дәвамында алып барылган. Балаларга укытучылары да ярдәм иткән, алар да укучылардан ким борчылмый. Безнең төшерү төркеме алар белән аралашты. Бу мәгариф учреждениесендә 2 укучы профиль математика һәм физика буенча 100 балл җыйган. Узган елларда чыгарылыш укучылары инглиз һәм рус телләре, тарих, әдәбият буенча яхшы нәтиҗә күрсәткән. Физика укытучысы Гүзәл Тәрзиманова Дамир Дәүләтгәрәевнең имтиханнан соң ышанычлы итеп 100 дип әйткәнен искә төшерә. Битеп кычкырып дәштек инде, амин. Аннан соң җаваплар килә башлагачтан Дамир телефонга 100 дип язып җибәрде. Аның да эмоциялары бик югары булган, күрәсең. Мин дә ул көнне мәктәптә эшли алмадым инде. Шатлыктан күзгә яшьләр килде. Вариант был легкий, сразу понял, что 100 баллов будет. И вот в роковой день, 25 июня, когда посмотрел, очень сильно обрадовался. Закричал на весь дом, сразу все прибежали, начали обниматься. Было очень радостно. Кәрим Зиязетдинов математика буенча югары нәтиҗәгә ирешә. Бердәм дәүләт имтиханында 100 балл. Ул үзенең укытучысы Людмила Бутаковага рәхмәтле. Егет үз көченә ышанган була. Аны рус теле буенча да нәтиҗәләр шатландыра. 94 балла я набрал по 2 предметам, и по русскому, и по физике. 94 балла, больше всего меня эмоций вызвал, конечно, результат по русскому языку, поскольку на всех пробниках я набирал 70 баллов. Но на ЕГЭ набрал 94, это, безусловно, меня очень обрадовал этот результат. Я просто, слезы радости у меня были, я прыгал по всей квартире. Это были слезы радости, гордости за успехи своего сына. Но хочу сказать, что даже если бы мой сын не набрал бы такие высокие результаты, я бы все равно гордилась и радовалась бы за своего сына, потому что тот труд, который он вложил в эти высокие результаты, он заслуживал только моего одобрения и восхищения.
Чыгарылыш укучылары белән мәктәп хезмәткәрләре дә горурлана. Мәгариф учреждениесе директоры сүзләренчә, быел күп укучылар югары әзерлек дәрәҗәсе күрсәткән. 90-нан артык математикада 9 кеше. Физикада да шундый зур результат. Урта балл математикада 84-тә 71. Урта балл физикада 86-да 5. Андый результат безгә бик зур результат. Физика буенча уртача балл 86-да 5-не тәшкил иткән. Рәмзия Зайнуллина билгеләп үткәнчә, гомуми белем бирү мәктәбе өчен күрсәткечләр бик яхшы. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Мега Second Hand. Новое поступление одежды. 3 тонны одежды. Цены доступные. Суббота. Мега Second Hand. Набережные Челны. ТЦ Арзан.